Өзелеп китте әз генә. Бисмиллаһир рахманир рахим. Дәресебез дәвам итәбез тәфсир дәресен. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Вәйлун ликулли хумазатин лумаза". Кайгы булсын ди шушы кешеләргә ди, һәрбер сүз йөртүчегә ди, гайбәтчегә, кешеләрне чәнчүчегә, теле белән чәнчүчегә һәм куллары белән ишарә кылып, күрсәтеп мыскыллаучыга ди. Вәйлун, димәк, ике төрле мәгънәгә ия дип әйттек. Беренчесе аның кайгы, икенчесе җәһәннәмдәге чокыр. Җәһәннәмдәге чокыр, бик зур чокыр, дала. Шушы куркыныч әйбер белән Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә кисәтә, сүз йөртмәгез һәм кешеләрне гаепләп сөйләмәгез, ди Аллаһ Тәгалә. Менә Коръәндә бер аять бар, Хәммазим мәшшаим бинамим ди. Сүзне йөртүче һәм кешеләрне мыскыллаучы кешеләргә кайгы булсын, һәм менә шушындый кешеләр ди, кешеләргә Аллаһ Тәгалә вәйлун ди. Менә бер кешедән сүзне ишеттең, кем турындадыр нәрсәдер сөйләде, син аның ишеткәнен икенче шул кешегә барып әйтәсең. Синең турында шулай сөйләде дип әйтеп. Һәм бу кешеләрне инде бозыштыруга, дошманлаштыруга алып бара торган әйбер. Димәк, монда ике төрле сүз, һумәзә ул кулың белән ишарә кылып, намек ясап күрсәтү, кешеләрнең хәрәкәтләрен күрсәтү, кешеләрнең кыланмышларын күрсәтү, бу, димәк, кешене хәрәкәт белән мыскыллау булса, икенчесе лүмәзә, бусы инде телең белән мыскыллау дигәнне аңлата. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва ла талмизу анфусакум". Ва ла талмизу анфусакум. Сез бер-берләрегезне ди яманлап сөйләмәгез ди. Яманлап сөйләмәгез. Бәлки гаепләре сөйләнгән кешеләр сөйләүче кешеләргә караганда бәлки яхшырактыр, ди Аллаһ Тәгалә. Ирләргә дә әйтә һәм хатыннарга да. Ирләр дә сөйләмәсеннәр, ди, хатыннар да сөйләмәсеннәр. Менә күп вакытта ирләр, хатыннар шушылай гайбәтчеләр дип әйтәләр, гайбәт сөйлиләр. Э, хатыннар эше бит инде ул дип әйтергә телиләр инде. Ләкин җәмәгать күп вакытта ирләр сөйли гайбәтне күбрәк хатыннарга караганда. Хатыннарны гаеплиләр, ләкин үзләре дә шушы сөйләүче ирләр үзләре кимен куймыйлар. Димәк, монда Аллаһ Тәгалә аермый. Гайбәтче хатыннар димәгән, гайбәтче ирләр димәгән. Ирләр дә сөйли гайбәтне, хатыннар да сөйли гайбәтне. Аллаһ Тәгалә әйтә, ирләр дә сөйләмәсеннәр ди, хатыннар да сөйләмәсеннәр ди. Вәлә нисаун мин нисаин. Хатыннар әгәр дә сөйлиләр икән ди, белеп торсыннар, бәлки теге гаепләп сөйли торган хатыннар аларга караганда яхшырак булырга мөмкин ди. Ирләр дә шушылай. Кемнәрне сөйлиләр гаепләп, шушы э, ирләрнең э, гаепләре гаепләре теге гаепләп сөйләүче кешеләргә караганда әзрәк булырга мөмкин һәм алар яхшырак булырга мөмкин. Кемнәрне гаепләп сөйлиләр, шушы кешеләр яхшырак булырга мөмкин ди. Димәк, беренче аять кемнәр турында сүз э, барды монда? Гайбәт сөйләүчеләр, сүз йөртүчеләр, мыскыллаучылар. Мыскыллаучылар. Э, бер хадисне искә алыйк, җәмәгать. Менә бу хадистән без бик яхшы аңлаячакбыз. Гайбәтнең безнең э, халыкта нинди мәртәбә, нинди урында торганлыгын шуннан аңлаячакбыз. Без хәтта гайбәтне гайбәт дип тә танымый башлаганбыз икән бөтенләй хәзергесе вакытта. Танымый башлаганбыз. Элек аның хәтта ишеткәнегез бар, мин сөйләгәнем дә бар инде, аның исе булган. Исе булган. Гайбәт сөйләгән вакытта ис чыга торган булган. Ямьсез, начар, сасы ис. Сораганнар пәйгамбәребездән, э, пәйгамбәребез әйтә, сасы ис таралган да, бу нинди ис беләсезме дигәч, белмибез дигәннәр. Менә бу хәзергесе вакытта монафиклар ди, мөселманнарны гаепләп сөйлиләр ди. Шуларның ди сөйләгән гайбәтләренең исе чыкты дигән. Ә ни өчен хәзергесе вакытта ул сизелми дигән дигәндә, галимнәр әйтәләр, мәсәлән, әгәр бер кеше э, тире иләсә, тире эшкәртә торган җирдә эшләсә, цехта ди. Шушында э, анда бит инде эшләүчеләр ул искә ияләнгән булалар, әйме? Сасы бөтен. Ашыйлар да, эчәләр дә, йоклыйлар да шушында. Ә менә берәр кеше керсә шушында, анда шундук борынын томалый икән. Шулай бит? Нәкъ шуның шикелле хәзер кешеләр гайбәт эчендә яшәгәнгә күрә аның исен тоймыйлар ди. Шуңа күрә, димәк, гайбәтнең дә исе бар э, һәм гөнаһларның да исе бар. Гөнаһларның да шушындый шаукымы бар, начар тәэсире бар гөнаһларның. Хәтта галимнәр әйткәннәр, хәтта йорттагы тавыклар, чебешләр э, һәм башка терлекләр ни өчен үлә? Шушы гөнаһ шомлыгы аркасында, дип әйтәләр. Гөнаһ. Гөнаһларның бөтенесе э, тәэсире бар, вирус шикелле. Менә ни өчен тормышның бәрәкәте китә, ник тынычлык китә, нәрсә аркасында? Шушы гөнаһлар аркасында. Кеше гөнаһлардан тәүбә итәргә тиеш. Гөнаһлардан тәүбә итсә, димәк, ул кеше аннан соң тормышы бәрәкәтле булачак. Гөнаһларның тәэсире бар. Ә гайбәт җәмәгать зур гөнаһка керәме ул, әллә кечкенә гөнаһка керәме? Әйе, э, зур дип тә әйтеп була, кечкенә гөнаһ дип тә әйтеп була. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм бер кабер яныннан узып киткән вакытта э, монда ди ике кеше ята ди. Ва ма югаззабани мин кабир. Зур гөнаһлар өчен газапланмыйлар дигән. Зур гөнаһлар өчен газапланмыйлар ди. Берсе ди, берсе аның ди сидегеннән ди сакланмый иде ди, истинҗасыз йөри иде ди, сидегеннән сакланмый. Икенчесе гайбәт сөйләп сүз тарата иде дигән, сүз тарата. Димәк, әгәр дә монарга кабер газабы булгач, нәрсә? Бу җиңел гөнаһлардан буламы инде? Гөнаһлар, җиңел гөнаһлардан булмый. Шуңа күрә җәмәгать телне инде гел тыярга кирәк. Тыярга кирәк. Чөнки тел ул сөяксез, ул сөйли, ләкин аннарсын ахырдан аның яман нәтиҗәләре килеп чыга. Тел ул җәмәгать елан чаккан шикелле. Шуңа күрә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм киңәшләрен биргән вакытта телне тыярга кушкан. Икенче аят Әлләзи җәмәга маләү вә аддәдә. Шушы ди сүз йөртүче ди, гайбәтченең ди тагын бер кимчелеге бар ди. Ул малны җыя ди, дөньядагы малны җыя һәм ул аны ди саный ди. Малны җыя һәм саный. Без ничек ди, акча санаганны ярата диябез бит инде, әйме? Акчаны санарга ярыймы, юкмы? Ярый. Акчаны санарга ярый бит инде. Бу э, начар әйбер түгел. Ләкин монда кем турында сүз бара? Ул саран кеше турында сүз бара. Ягъни санап, ул аны кысып, Э, бирмәскә, садака бирмәскә, үзеннән чыгармаска тырышу, тырышучы кеше берәр ничек, ничек кенә булса да күбәйтү турында, ничектер арттыру турында хыялланып яши. Һәм малны шул хәтле ярата, малны шул хәтле ярата, ул анарга табыныр дәрәҗәдә була. Табыныр дәрәҗәдә. Мал куркыныч әйбер түгел, Ләкин куркыныч та була. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм бер вакытны нәрсә дип әйтә? Мин сезгә, ди, дөнья килеп, сезне харап итәр дип куркам, ди. Дөньяның малы килеп, харап итәр дип куркам, ди. Сәхабәләр сораганнар, Аллаһ Тәгалә бит инде малны яхшылык дип әйткән. Яхшылык ничек инде яхшылык начарлык китерә алсын? Начарлык китерәме инде ул яхшылык дип әйткән бит Аллаһ Тәгалә. Әй, шул вакытта пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм дәшмичә тора. Мал ул яхшылык, чыннан да хайыр дигән Аллаһ Тәгаләнең хайыр, яхшылык. Бераздан Аллаһ Тәгалә анарга хәбәр итә. Ничек җавап бирергә? Ул бик күркәм мисал китерә. Менә ди, терлекләр ди, басуга керәләр дә ди, басуга. Кырда. Мәсәлән, люцерна, мәсәлән, шундый тәмле ризык бит инде, әйме? Алар аны ди, кайбер сыерлар ди, күбенгенче ашыйлар ди. Һәм күбенеп ди, аннарысын ашказаннары эшкәртә алмаслык дәрәҗәдә ашагач, күбенеп нишлиләр? Үләләр ди. Ә кайберләре ди, Кереп ашыйлар да, ди, аннары чыгып кояшка чыгып яталар да, ди, күшиләр, ди, әкрен генә, әкрен генә сеңдереп кенә ашыйлар, ди. Болар исән-сау була. Болар файда, болар файдага ашыйлар. Менә сез, ди, шушы сыерлар үзләрен үзләре белмичә ашап, күбенеп үлгән сыерлар шикелле булырга ярамый, дип әйтә пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Нәрсәне Аллаһ Тәгалә яратмый? Комсызлыкны. Комсызлыкны, ач күзлелекне яратмый Аллаһ Тәгалә. Димәк, монда ризыкта, байлыкта зыян юк, кулланучы, димәк, кулланучы гаепле. Дөрес кулланмаганга күрә. Ә малны ничек кулланырга кирәк? Аллаһ Тәгалә ничек кулланырга куша? Малны ахирәт өчен файдалы итеп кулланырга куша. Мал өчен яшәмә, малны куллан ахирәт өчен кулланыр, ахирәттә файда булсын өчен дип кулланырга кирәк. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм сарык чалганнан соң Айша радиаллаһу анһадан сораган, Эй, Айша, ди, өләшәләр бөтен сарыкның кисәкләрен. Пәйгамбәребез сорый, күпме калды, ди. Кабыргалары гына калды, ди, безгә, ди. Бөтен итле җирләрен бөтенесен өләшкәннәр. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, аның менә нәкъ шул кабыргалары калмаган, ди. Бөтен өләшкәннәре, ди, безнеке, ди. Бөтен өләшкәннәре безнеке. Менә әгәр дә син, димәк, үзең белән алып китәргә телисең икән, э, син аны өләшергә тиеш, бирергә тиеш. Биргән садакаң синеке санала. Ә бу кеше, монда бу аятьтә әйтә торган кеше, сыйфатлый торган кеше, ул саран кеше, ул җыя, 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 саный, шундый ач күзлелек белән, э, Аллаһ юлына бирми, Һәм нәрсә ди өченче аятьтә? Яхсәбу әннә маләһу әхләдә. Ул исәпли ди, уйлый ди, минем малым мине дөньяда мәңгегә калдырыр дип уйлый ди. Ягъни ахирәт турында бөтенләй уйламый. Ә менә дөньяда җәмәгать чыннан да бөтен кешеләр дә үлем хәбәрен ишетсәләр дә, ул үлем хәтта бик күп, еш кабатланып торса да, кешеләр әле иртәгә яки бүген миңа чират җиткән дип уйламыйлар. Шулай бит? Һәм һәрберсе уйлый. Кешеләр үлә, бөтенесе әле үләчәкләр анда, бөтенесе кругом. Мин үлсәм дә иң ахырдан гына үләм дип уйлыйлар. Шулай бит? Бер урысча шундый сүз бар. Каждый думает, что он не каждый. Дип уйлый. Һәрберебез үзенә күрә ниндидер бер э, үзебезне уйлыйбыз инде дөньяда бик озак яшәүче дип әйтеп. Һәм менә шушы мал, мал, мал кешене шуңа әле тилертә, шуның хәтле э, үзен үзе оныттыра икән, ул хәтта кеше үзен үлемсез дип уйлый башлый. Үлемсез. Менә үз күз алдына китереп карагыз Карунның байлыгын. Карунның, җәмәгать әйтәләр, 40 келәт алтыны булган дип. Аллаһ Тәгалә әйткән, аның ди келәтләренең ди, сандыкларының ди, ачкычын ди, берничә ир-ат күтәреп йөри торган булган. Ачкычларын гына, ачкычларын гына. Менә шуның хәтле бай булган кеше ул бит инде яшәргә тиеш кебек иде, әйме? Фиргауннар булган, фараоннар, алар яшәмәгәннәр. Нәмруд дигән патша булган, ул да үлгән. Сөләйман пигамбәр, Сөләйман пигамбәр дөньядагы иң бай кеше, ул да үлгән. Җәмәгать 53 кенә ел яшәгән. 53 кенә ел яшәгән. Бүтән аның кебек бер бай кеше дә юк дөньяда. Әгәр сездән сорасагыз, сорасалар, аңа хәтле дә, анардан соң да бер аның кебек бай кеше булмаган. Сөләйман алейхиссәлам кебек, Сөләйман пәйгамбәр кебек. Чөнки үзе сораган, эй Раббым, миңа шушындый байлык бир, ул байлык миннән соң беркемгә дә булмасын дигән. Чыннан да шундый зур бай кеше булган. Ул да дөньяда юк. Кая Карунның байлыгы? Җир астында. Җирдән йоттырган. Һәм ул уйлый, һәм ул әйтә, садака бир инде, кешеләргә яхшылык эшлә, дигәч, ул ярар, ярар дими, ул әйтә, нәрсәгә мин аның белән мин бүлешергә тиеш, мин аны үзем эшләп таптым, ди. Мин аны үзем ди тырыштым ди, таптым ди. Мин аны беркемгә дә тиешле түгел ди. Бүгенгесе көндә дә шундый кешеләр бар һәм алар күп. Әйтәләр, мин үзем барысын да үзем таптым, нәрсәгә мин бирергә тиеш ди. Менә шушы кешеләр турында инде сүз бара, җәмәгать. Яхсәбу әннә маләһу әхләдә. Мәңге калдырыр дип уйлыйлар ди. Ләкин мәңге э, элек тә яшәмәгәннәр, бүгенгесе көндә дә бөтен җыйган малыңны калдырып китәчәксең. Иллә мәгәр үзеңнең э, туплаган, үзең өчен туплаганны гына алып китәсең. Кәллә ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Нәрсә дигән сүз кәллә? Юк. Һич алай түгел. Аллаһ Тәгалә әйтә, "Ла юмбазанна фил хутама" ди. Ул кеше ди, ыргытылачак, ыргытылачак, һичшиксез шушы кеше ди, ыргытылачак җәһәннәмгә ди. Җәһәннәмнең исемен әйтә. Ул Хутама. Җәһәннәмнең исеме Хутама дигән. Җәһәннәм нәрсә дигән сүз? Хутама вата торган. Вата торган, азаплый торган дигән мәгънә килеп чыга. Хутама. Бу кеше, менә шушы кеше, димәк, нинди кеше? Сүз йөртүче, гайбәтче, мал җыеп, аны бирмәүче, санап торучы, саран, менә шушындый дөньяда мәңге яшим дип уйлаган кеше ди, менә ыргытылачак ди җәһәннәмгә ди. Ул хутама дип атала. Хәтта ул, ул кешене вата, менә җәһәннәмгә кергәч, ул кешене вата. Хәтта җәһәннәм үзен үзе азаплый. Пәйгамбәребез сахих булган хадистә әйтә, «Э, Иштәкәтин нару илә раббиһа. Раббысына ди зарланган, җәһәннәм зарлана. Эй Раббым ди, минем ди бер җирем ди икенче җиремне ашый ди. Ул шундый зәһәр, шушындый каты җәзалый торган урын, хәтта җәһәннәм үзе газаплана. Менә үзен үзе газаплый. Минем бер җирем ди, икенче җиремне ашады ди. Нишләргә миңа, Раббым ди, зарлангач, Аллаһ Тәгалә анарга нәрсә эшләргә куша? Суларга кушкан. Ике тапкыр суларга кушкан. Берсе кыш көне, икенчесе җәй көне. Җәй көнендә ди иң эссе вакытлар ди ул җәһәннәмнең сулышы ди һәм иң каты салкын вакытлар ди ул җәһәннәмнең ди шулай ук икенче сулышы дигән пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Һәм менә шушы җәһәннәмгә кеше үзен үзе азаплый торган җәһәннәмгә адәм баласы ыргытыла. Кертелер генә дими, ла юмбазанна ди Аллаһ Тәгалә. Кертелер э, дими, ыргытылыр ди. Шуннан соң Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва ма адрака мал хутама". Син ди нәрсә беләсең ди шушы җәһәннәм турында ди, хутама турында ди. Ва ма адрака ма дигән сүз сорау. Сиңа нәрсә белдерде хотамәнең нәрсә икәнлеге хакында? Шуннан соң Аллаһ Тәгалә җавабын бирә. Ул ди Аллаһ Тәгаләнең Наруллаһил мукадә ди. Мукадә. Ул Аллаһ Тәгаләнең ягып куйган уты ди. Менә бүгенгесе көндә бар. Бүгенгесе көндә җәһәннәм уты бар. Без иман китерергә тиешлебез. Менә хәзергесе вакытта җәһәннәм бар. Хәзергесе вакытта җәннәт бар. Менә карагыз, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә Аллаһ Тәгалә күрсәтә җәһәннәмне дә һәм җәннәтне дә. 1400 ел элек моннан Пәйгамбәребезгә Аллаһ Тәгалә күрсәтә җәннәтне дә, җәһәннәмне дә. Менә бу хәзергесе вакытта бар. Аның ягулыгы нәрсә ди Аллаһ Тәгалә? Кешеләр белән ташлар ди. Кешеләр һәм ташлар яна. Инде ахирәттә кешеләр яначак һәм ташлар эреп-эреп яна. Бернинди газ, бернинди утын, күмер түгел. Кешеләр белән ташлар ди Аллаһ Тәгалә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәләм күргән намаз укыган вакытта, кояш тотылган вакытта намаз укыганнар җәмәгать белән. Аллаһ Тәгалә күрсәтә намаз вакытында җәннәтне дә, җәһәннәмне дә. Пәйгамбәребез алга бер адым атлый, артка бер адым атлый. Сәбәбен сорыйлар. Намазда вакытта бит бу. Әле кулын да суза намаз вакытында. Алга атлый да кулын суза, артка атлый аннары бераздан. Сәбәбен сорагач, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, миңа Аллаһ Тәгалә намазда җәннәтне күрсәтте ди, һәм кулымны ди суздым ди җәннәт җимешләрен алырга ди. Шундый реальный күрсәткән пәйгамбәребезгә. Аннары бер адым артка адым ясадым ди, җәһәннәмне күрсәтте ди. Ник куркып артка чигенгән пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Бүгенгесе көндә бар җәһәннәм. Җәһәннәмдә хәтта кешеләр дә бар, кешеләр дә бар. Фиргаунны әйтә, иртәләрен һәм кичләрен ди, ут газабына ди кертәләр ди, Фиргаун турында. Фиргаун һәм аның гаскәрен ди. Фараон. Күрдем ди, утта ди. Мәчесен бүлмәгә ябып, бикләп, ашатмыйча, эчертмичә, ачтан үтергән хатынны күрдем ди, җәһәннәмдә ди. Димәк, Аллаһ Тәгалә һәр нәрсәгә кадир. Бүгенгесе көндә дә Аллаһ Тәгалә кертә икән кешеләрне җәһәннәмгә, ягъни җаннарын кертә. Аллаһ Тәгалә һәр нәрсәгә кадир. Мәсәлән, шаһитларның җаннары. Менә бүгенгесе көндә шаһит булган кешеләрнең алар җәннәттә бүгенгесе көндә. Алар ди рәхәтләнеп ди кыш эчендә ди, кыш эчендә булып, кыш эченә кертә икән Аллаһ Тәгалә аларны һәм рәхәтләнеп җәннәттә йөриләр. Эчеп, ашап, эчеп, рәхәтләнеп. Аларны үлгәннәр дип әйтмә ди Аллаһ Тәгалә бөтенләй, үлгәннәр дип әйтмәгез ди. Алар ди Раббылары янында э, рәхәтләнәләр ди. Ризыкланалар ди. Шуның өчен җәмәгать җәһәннәм хәзергесе вакытта да бар. Ул инде әзерләнгән. Наруллаһил мукаде. Ул ягып куелган. Әзерләнгән ут ди. Ягып куелган. Һәм шуның утын, уты турында пәйгамбәребез әйткән, дөнья утына караганда 70 тапкыр көчлерәк ди. Җәһәннәмнең уты 70 тапкыр көчлерәк дөнья утына караганда. Дөньяда нинди генә көчле утлар юк әйме? Төрле-төрле температурада булган утлар бар. Шушы утларның барысыннан да 70 тапкыр көчлерәк дигән җәһәннәм уты. Шуннан соң Аллаһ Тәгалә әйтә, бу утны сыйфатлый. Әлләти татталигу галәл әфидә ди. Ул ут йөрәкләргә хәтле үтәчәк. Икенче төрле әйткәндә, үзәккә үтәчәк ди. Ул утның газабы, ул утның әрнетүе үзәккә хәтле үтәчәк ди. Хутамә дигән җәһәннәмнең сыйфатлаган вакытта шулай дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Аның газабы, аның әрнетүе, аның ачысы үзәккә хәтле үтә ди. Кешенең тәне генә түгел, тәне генә азапланмый, ә кешенең үзәгенә кадәр үтә икән шушы җәһәннәм азабы. Әлләти татталигу галәл әфидә. Җәмәгать, җәһәннәм турында тыңлау күңелле әйбер түгел инде, әйме? Күңелле әйбер түгел, ләкин Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Бәшира вә нәзира. Без пәйгамбәрне ди шатландыручы иттереп ди һәм кисәтүче иттереп ди җибәрдек ди. Аны без җәһәннәм турында сөйләгәннәрне төшереп кенә калдырыр идек инде, әйме? Гел җәннәт турында гына, җәннәт турында да бар бит. Җәннәт турында гына сөйләр идек тә, җәһәннәмне төшереп калдырыр идек. Ләкин ул безне нәрсә эшләтәчәк ул вакытта? Без инде җәннәттә дип уйлаячакбыз инде. Җәннәттә без, без намаз укыйбыз, без ураза тотабыз, без җәннәттә дип уйлап, артык өметләнеп, җәннәттә дип уйлый башларга мөмкинбез. Ләкин Аллаһ Тәгалә җәһәннәм белән безне куркыта. Менә карагыз, ул бит әле син котылдың дигән сүз түгел. Нәрсә диде монда? Сүз йөртүче, гайбәтче. Малын җыеп, малны санап ятучы, саран кеше турында әйтте. Болар ди җәһәннәмгә керәчәкләр. Кайбер кеше әйтә, мин ширк кылмыйм. Ширк кылмаган кешеләр ди, җәннәткә керәчәкләр бит ди. Шулай бит, шулай бит инде. Аллаһ Тәгалә белән беркемне дә чагыштырмаган, ширк кылмаган кешеләр җәннәткә керәчәкләр. Ләкин бит Аллаһ Тәгалә әйтмәде, калганнарның гөнаһларын бөтенесен дә гафу итәм дә аларны җәннәткә кертәм димәде. Аллаһ Тәгалә әйтә, Ягъфиру лимән яшәү ва югаззибу мән яшә ди. Теләгән бәндәсен Аллаһ Тәгалә ди гафу итә ди, теләгән бәндәсен газаплый ди. Ә син каян беләсең, Аллаһ Тәгалә сине газаплаячакмы, җәһәннәмгә бәлки кертер баштан, Аллаһ сакласын. Ә ул безне шатландырмаячак. Кайвакытта кайбер кешеләр шулай дип әйтә, менә сөйләшкән вакытта җәһәннәмнән чыга торган мөселманнар турында сүз бара кайвакытта. Мөселманнар бит инде җәһәннәмдә мәңгегә калмыйлар. Кешеләр әйтә, эй, хәзрәт, әле янып, аннан соң чыксаң да әйбәт булыр иде, ди. Бу җәмәгать шушындый искитмәле бер шушындый акылга сыймый торган әйбер. Ул кеше янып чыкмакчы, ул ахрысы мунчага кертеп аны чабындырып, менә шушылай рәхәтләндереп генә чыгаралар дип уйлый ахрысы. Җәмәгать ул бит җәһәннәмнең уты бармагыңны гына пешереп кара, мәсәлән, теге ул үлде инде, Мөхәммәд Али дигән боксер бар иде. Ул әйткән, мин ди берәр гөнаһ эшләргә теләсәм, нәфес бит инде гөнаһ эшләргә тели кайвакыт, әйме? Кесәсендә зажигалка йөрткән, тәмәке тартмадым ди. Һәм бармагымны пешерә идем ди, әз генә ди. Бармагын тартып ала да, әй, аннары әйтә икән, эй, Али, син шушы дөньядагы әз генә бер пустяк шушындый бер утка да түзә алмыйсың, җәһәннәмгә ничек чыдарсың дип әйтә идем ди. Җәмәгать ул бит кешеләрне җәһәннәмгә кертә дә Аллаһ Тәгалә манып кына да алмый бит әле. Җәһәннәм ул шушындый әйбер. Андагы синең бер мизгел эчендә, әйтик, бер момент, доля секунды эчендә синең дөньядагы бөтен рәхәтлекләреңне оныттыра. Җәннәткә бер доля секундага кертеп чыгару синең дөньядагы бөтен мәшәкатьләреңне, бөтен авырлыкларыңны оныттырачак. Бер мизгел. Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи вәсәләм, Аллаһ Тәгалә ди, дөньяда ди, бер рәхәт тә күрмәгән, менә абсолют күз алдына китерегез. Гел мәшәкать, гел кайгы, хәсрәт, гел аның рәнҗетәләр, мыскыллыйлар. Менә байлыгы да юк, исәнлеге дә юк. Менә бернинди рәхәт юк анарга дөньяда. Шушы кешене ди, Аллаһ Тәгалә җәннәткә кертеп манып ала дип әйтергә кирәк инде. Менә кертә дә һәм чыгара. Бер доля секунды, бер минут та тормый ул анда. Һәм шуннан соң Аллаһ Тәгалә сорый икән анардан. Син дөньяда авырлык күрдеңме дигәч, күрмәдем бөтенләй дип әйтә. Күрәсезме җәннәтнең нинди ләззәт. Икенче мисал китергән пәйгамбәребез, дөньяда вакытта ди. Адәм баласы ди. Бер авырлык та күрми, бал белән май эчендә йөзә ди. Бал белән майда бөтен нәрсә инде аның искитмәле, роскошь эчендә яши. Бернинди авырлыгы юк, мәшәкате юк, бер нәрсә дә. Аллаһы Тәгалә шушы кешене кертеп чыгара бер генә миллисекундка кертеп чыгара җәһәннәмгә, җәһәннәмнән чыга да әйтә, син дөньяда рәхәт күрдеңме дигән сорауга бер рәхәт күрмәдем дип әйтә. Шушы җәһәннәмнең авырлыгы, газабы бөтен рәхәтлекне юкка чыгара, җәмәгать. Шуңа күрә Эй, янып чыксаң да әле җәннәткә керәсең бит аннары, дип әйтеп, андый дога кылмый инде. Мөселман кеше андый дога кылырга тиешле түгел. Ничек дога кылабыз? Вакыйна азабын нар дип дога кылабыз, әйме? Вакыйна азабын нар. Эй, Раббым, ут газабыннан безне сакла дип сорарга кирәк. Һәм дога кылган вакытта да мине теләсәң, теләсәң мине гафу ит инде дип сорарга түгел. Мине гафу ит дип сорарга кирәк. Теләсәң мине җәннәтеңә керт инде дип түгел. Ягъни нык шундый теләк белән сорарга кирәк. Шушындый усердно һәм шундый үҗәт сорау белән сорарга кирәк. Эй Раббым, мине коткар дип. Үзәкләргә үтәчәк ди шушы җәһәннәмнең газабы. Иннәһә галәйһим муъсадә. 8 аять. Бу җәмәгать җәһәннәм терәтелеп куелган булыр ди. Әле бу газапта, кешеләр шушы газапта, җәһәннәм газабында, әле җитмәсә, әле ябып куйганнар аны. Ябып куйганнар. Ул чыгып, чыгып керә алмый. Чыгып та керә алмый, бер ишекләр терәтелгән. Аллаһ Тәгалә әйтә, муъсадә. Иннәһә галәйһим муъсадә. Ишекләре аларның терәтелгән, ди. Нәрсәләр белән терәтелгән? Ахыргы аятьтә әйтә, фи гамәдим мумәддәдә. Озын булган баганалар белән терәтелгән, ди. Озын булган баганалар белән терәтелгән. Ишекләрне ишек янына килгәч, ишек янына килеп чыгасылары килә. Анда бит әле җәмәгать тагын җәһәннәмдә кемнәр бар? Газап фәрештәләре бар. Кемнәр дип әйтә Аллаһ Тәгалә аларны? Безнең халык телендә дә бар. Зобани дип әйтәләр әбиләр. Теге орышкан вакытта зобани дип әйтә торган гадәтләре бар иде. Аларын белмичә әйтмәгәннәр инде. Ләкин зәбәни Аллаһ Тәгалә әйтә, Сәнәдәгу зәбәния ди. Без ди чакырырбыз ди зәбәниларны ди. Ул теге әйтә инде, Аллаһ Тәгалә чакырсын үзенең ярдәмчеләрен ди. Аллаһыга каршы килергә. Алар теге дөньяда вакытта мактан, мактаналар, менә минем дуслар, менә минем иптәшләр, менә минем шушындый поддержка. Чакырсын үзенең поддержкасын. Сәнәдугыз фәльядугу нәдия. Чакырсын ди ярдәмчеләрен ди. Ул Аллаһ Тәгалә белә бит инде, ул ярдәмчеләр анарга каршы тора алмый Аллаһ Тәгаләгә каршы. Без ди чакырырбыз ди зәбәни фәрештәләрен ди. Аллаһ Тәгалә әйтми анда, менә э, мин аларга каршы торыр өчен э, үземнең гаскәрем бар минем. Югыйсә гаскәр булмаса мин аларга каршы тора алмыйм дип әйтми. Аллаһ Тәгалә аларга каршы зәбәни дигән фәрештәләрне җибәрә. Ә ул җәһәннәмдә. Шушы фәрештәләр аларны әле җитмәсә җәһәннәмдә тагын кыйнаячаклар. Ә бөтен нәрсә уттан. Һәм бу ишекләрне терәтеп куйган булырбыз, ди. Терәтеп куйган булырбыз, ди. Фи амәдин мумәддәдә, озын булган баганалар. Ә җәһәннәмнең зурлыгы, зурлыгы, ул безнең күз алдыбызга китерә алырлык түгел, җәмәгать. Менә хадистә пәйгамбәребез әйтә, саллаллаһу алейхи ва сәлләм, җәһәннәмдә кешеләр зур булачаклар. Җәннәт турында беләбез, җәннәттә кешеләр 33 яшь чамасында һәм э, сакалсыз, мыексыз, э, шушындый тәндә төкләр булмаган көенчә шундый япь-яшь булачаклар һәм 60 аршин, 30 метр озынлыгында булалар. Җәннәттәге кешеләр. Ләкин җәһәннәмдәге кешеләрнең размеры колоссальный, титанический шушындый зурлыкта булачак. Менә пәйгамбәребез әйтә, саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Шуннан уйлап карагыз әле, җәмәгать, җәһәннәмнең зурлыгын әзрәк күз алдына китереп карарсыз аннарысын. Җәһәннәмдәге кешеләрнең ди тешләре ди, азау тешләре, азау тешләре, менә бу коренные зубы, әйме? Ухуд тавы хәтле булыр ди. Ухуд тавы хәтле. Теш кенә җәмәгать, теш. Һәм аларның тиреләренең дә калынлыгы бит инде соответствующий була. 70 терсәк озынлыгында. Күпме була ул? 70 терсәк 50 сантиметр, 50 50 50 метр дип алыйк, әйме? Тиреләре шушылай яна, яны, янган өстенә Аллаһ Тәгалә тагын тиреләрне үстерәм ди. Куллама надиҗат җулудухум бәддәлна җулу бәддәлнахум җулудан гайраха лиязукул газаб. Аларның ди тиреләре урынына ди яңадан тирене үстерәбез ди. Ул тире янып бетә дә, яңадан үстерәбез ди, яңадан газапны татысыннар өчен ди. Ә үлем юк. Мин инде әйттем дә, күз алдына китереп карарсыз дип. Күз алдына китереп тә булмый хәтта аны. Кешеләрнең шушындый э, менә Ухуд тавын күргәнегез бар инде, хаҗга барган кешеләр Мәдинә янында бит инде Ухуд тавы бар. Э, нинди зур тау бит инде ул. Тешләре шуның хәтле булгач. Һәм җәһәннәмнең зурлыгын карагыз. Һәм әле Аллаһ Тәгалә ул җәһәннәмгә әйтә тагын. Син тулдыңмы дип сорый. Тулдыңмы ди. Мин тулмадым ди, дип әйтә. Ва якулу хәл имтәләти? Тулдыңмы дип сорагач, хәл мин мәзид, добавка бармы тагын, миндә урын күп дип әйтә. Тулмаган җан. Шуннан соң Аллаһ Тәгалә аны кыса, аны кыса һәм анырга баса, аны кыскач, шуннан соң җәһәннәм түзә алмыйча кычкырып, булды, булды, Раббым, тулды, тулды дип әйтә. Чөнки Аллаһ Тәгалә вәгъдә бирә, җәһәннәмне ди тутырачакмын дип әйткән Аллаһ Тәгалә Коръәндә. Тутырачакмын ди. Ә җәһәннәм шундый зур. Шуңа күрә бу сүрә бик зур сүрә һәм кисәтә торган сүрә. Без аны, әлбәттә, күп очракта укыйбыз, ләкин күп кеше мәгънәсен күп очракта күп очракта инде аңламыйча укып ташлыйлар тиз генә. Ләкин җәмәгать гел мәгънәсе турында уйланырга кирәк. Димәк, бу сүрәдән әгәр дә без гыйбрәт алдык икән, гыйбрәт алган кешеләр хәзер үзләрен үзләре тикшереп карарга тиешләр. Авызларын чамалап ачырга. Авызны чамалап ачырга. Галимнәр әйтәләр, ул тел э, ике капка артында тора. Ике капканы беләбез инде, әйме? Баштан тешне шык иттереп ябабыз, аннары соң иреннәр белән. Шуңа күрә э, баштан уйларга, татар халкында бик хикмәтле сүз бар, җиде кат уйла, бер кат кис дигән әйбер бар. Ул бит инде кисү турында сүз бармый инде. Ләкин уйлап эш итү турында сүз бара. Э, тел ул шушындый җәмәгать җәһәннәмгә кертә торган әйбер. Шуның белән башланды да бу аятьнең башы. Вәйлун кайгы булсын ди, җәһәннәм булсын дип әйтә Аллаһ Тәгалә шушы кешегә ди. Кешеләрне ишарә белән яки тел белән мыскыллаучыларга э, аларга җәһәннәм ди. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә э, безне, безне һәр барчаларыбызны да җәһәннәм газабыннан сакласа иде һәм э, шушы җәһәннәмгә кертә торган, җәһәннәмле итә торган гамәлләрдән ерак кылса иде һәр барчаларыбызны да. Әлхәмдүлилләһи раббил аләмин. Менә бу инде җәмәгать кыскача гына э, шушы сүрәнең тәфсире. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә Һәр барчаларыбызга да файдалы, хәерле гомерләр насыйп итсә иде. Файдалы гыйлемнәр бирсә иде. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуh.